Жанлы гараж қабызылды. Ілігіліктен ойлап табушыларға жанлы гаражлар ярдәмгә келген. Яғни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Футболлы каникул. Дөрес апгрейд ясау буенча гамәли дәресебезне дәвам итәбез. Баш инженерның төп бурычы... Гараж! Нәрсәгә ул китап сүзе? Әйдә апгрейдка тотынайык. Нә бите? Экранга апгрейд ясыйсы булар ахры. Киттек! Менә бу инжир! Тотам! Анысын карарбыз әле. Булды. Арадым. Сәлем! Сез апгрейдкамы? Нәрсә? Нинди грейд тагын? Тайм-аут! Нәрсә булды сезгә? Сөйләп бирегез. Соң мин ни? Нәрсәдән башларга да белмим. Басымны үлчәргә кирәк булыр. Гадәттәгечә тикшерүдән башлыйбыз. Әйем, бір шуыгыз. Кем шулай тибә инде? Басны кемгә бирде инде ул? Ау, үзеңә шулай тибеп кара. Бар иде вакытлар. Таушалдым шул инде. Иң мөһиме ял итәргә онытмаска. Иң мөһиме вакытында тикшерүне үтәргә. Һәм заманча технологияларны күзәтергә. Шул чагында ялда кирәкмәс. Безне апгрейд көтә. Проектор экранын кем төзәтер? Мин бары тик. Шәфкать туташы, пациентның басымын күзәтегез. Апгрейдны шулай ясыйлармыни? Әйе. Тынычланыгыз, пациент. Без сезгә заманча датчиклар куярбыз. Шик булыр. Яңадан тип-топ карарга мөмкин. Тимми, футбол уйнарга вакыт. Каршы алыгыз, заманча югары технологиялы заваклы туп. Ого! Менә бу инжир! Әйдәгез уйныйбыз. Бәлки ял итәрбез, Ширәм шундый йомшак. Уй, газонның дымлылыгы 58%. Уйнарга. Сугу кеше 100 ньютон. Тибу почмагы 15 градус. Баз бирәм. Тайм-аут. Бәлки тыштан заманча күренәмдер дә. Тик эштә барыбер. Таушалган. Аннан футболны булай уйнамыйлар. Футбол команда уены. Бу нәрсә? Сез моны кайдан беләсез? Минме? Чөнки минем белән, беләсегез килсә, дөнья чемпионаты финалында уйнадылар. Шаярта. Сезгә күрсәтергәме әллә? Әнә мин! Ничек уйныйм? Үземнең уйнавымны беренче тапкыр күрдем. Күрдем. Таушалдым шул. Бәлки ял итәрбез, Ширәм шундый йомшак. Сезгә күрсәтергәме әллә? Уйнавымны беренче тапкыр күрдем. Әйе шул. Нишләргә икәнен беләм. Бәлки футбол карарбыз. Әлбәттә карыйбыз. Тик баштарак. Тим музыка. Биеп тора. Футбол уйнасалар иде шунда.
Шайбабызны куябыз. Апгрейдланды! Ох, кем шулай уйный инде? Менә бу инжир. Тип, диләр сиңа. Тайм-аут! Икенче гамәли дәрес. Инженерлыкларның төп бурычы уенчыкның кайсы җире ватылганын белү һәм аны Футбол кабыз. гараж! Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.